Юратӑвашшӗн ялан. Чӑваш чӗлхи пур чухне тӗнче пӗтмен. Кодамо мелесь, истямо ки. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Исәнмесез! Сез Татарстан 24 каналында Туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина. Бүгенге тапшыру татар драматургиясе классигы, күренекле артист, режиссер һәм педагог Кәрим Тинчуринның тормышы, иҗаты һәм халкыбызга калдырган мирасы хакында. Кәрим Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Пенза губернасының Таракан авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемне күрше авыл мәдрәсәсендә ала. Тик Кәримне дә, аның әти-әнисен дә әлеге белемнәр генә канәгатьләндерми. Ул 13 яшендә бәхет эзләп Казанга чыгып китә. Кәрим Казанда атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга керә. Әмма 1905 елгы революция тәэсире мәдрәсә яшьләре тормышына да үтеп керә. Алар торган саен күбрәк демократик матбугат, социаль-демократик идеяләр белән танышалар, мәдрәсә таләпләренә каршы чыгалар. Кәрим дә бу вакыйгаларның эчендә кайный. 1906 елның февралендә 87 шәкерт белән бергә Тинчурин да Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән куылырга дучар була. Ул башта Тамбов якларына китеп, урман каравылчысы булып эшли, Түбән Новгород һәм Сарытау якларында балалар укыта. Шул елларда Кәрим Тинчурин актив рәвештә иҗат эше белән дә шөгыльләнә башлый, күп кенә драматик әсәрләр яза. Бу вакыт аның өчен иҗади эзләнү, үз йөзен, стилен билгеләү чоры булып тора. 1910 нчы елны Сәйяр беренче татар профессиональ театр труппасы җитәкчесе Габдулла Кариев Кәрим Тинчуринны үзенең труппасына артист итеп чакыра. Кәримнең таланты бик тиз ачыла. Галиәсгар Камал, Гаяз Исхакый, Фатыйх Әмирхан, Александр Островский һәм башка драматургларның әсәрләрендә уйнап, ул искиткеч үзенчәлекле образлар тудыра. 1920 нче еллар башында Сәер труппасы таркала. Тинчуринның якын дусты, театр җитәкчесе Габдулла Кариев вафат була. Шушы хәлләрдән соң Кәрим Тинчурин 1922 елны Татар дәүләт театр труппасы оештыру эшенә алына. Кәрим Тинчурин үзенең табигате, холкы-фигыле белән театр кешесе була. Замандашлары андагы энергиягә, эшләү сәләтенә сокланып туя алмыйлар. Ул бер өзлексез яза, сәхнәдә иң катлаулы образларны иҗат итә. Үзе уйный, өстәвенә, иң күләмле әсәрләрен сәхнәгә дә куя. Мәсәлән, Җилкәнсезләр, Ил, Зәңгәр шәл, Кандыр буе пьесаларын Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә беренче булып Кәрим Тинчурин үзе куя. Алар тамашачы тарафыннан бик җылы кабул ителә. Димәк, Кәрим Тинчурин режиссер буларак та үз эшенең остасы була. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында күренекле шәхесебезнең шәхси әйберләре тупланган музей эшләп килә. Кәрим Тинчуринның бу бүлектә шәхси әйберләре, иҗат әйберләре, әсәрләре, фотосурәтләр, программалар, афишалар һәм инде, әлбәттә, кулга алынган документлар саклана. Боларны инде Кәрим Тинчуринның сөеклесе Заһидә ханым безгә атап әйтеп калдыра безнең театрыбызга. Чөнки Заһидә ханым бөек хатын-кызларның берсе. Ире кулга алынганнан соң Эшеннән дә азат итәләр, квартирасыннан да мәхрүм итәләр, хәтта шәһәрдән дә куалар. Менә шушындый авырлыкларны күрә торып, ул шушы иренең бөек әсәрләрен, шәхси әйберләрен, гаилә әйберләрен саклап калырга тырыша һәм үзе белә йөртә. Шуның белән безнең һәм киләчәк буыннарга, театр сөючеләргә зур истәлек калдыра. Заһидә ханым тормыш иптәшенең якты исеме мәңгеләшүен бик тели. 1988 нче елда драма һәм комедия театрына Кәрим Тинчурин исеме бирелгәч, шатлыгыннан үксеп елый. Һәм озакламый бакыйлыкка күчә. Бу бинокльне Кәрим Тинчурин сөеклесе Заһидә ханымга бүләк итә. Һәм Заһидә ханым инде Төрле чараларда, концертларда, театрларда шушы бинокльдан сәхнәне күзәтә. Бик кадерләп саклый. Заһидә ханым өчен бу алтын йөгертелгән бинокль бик кадерле була. Һәм бүгенге көндә без инде музейда тамашачыларыбыз бик кызыксынып карый бу бинокльдан. Аларга да күрсәтәбез, тәкъдим итәбез. Һәм инде шундый футлярлы сәгать, шулай ук моны комиссионный кибет дибез инде, шуннан. Кәрим Тинчурин сатып ала. Ул үзе шундый чынаяклар сатып алырга, төрле сувенирлар сатып алырга ярата. Һәм бу шаяртып булса кирәк инде, шушы сәгатьне ул кесәсендә йөртә. Кесәсендә йөртергә ярата һәм артистлар янына килгәч, Кая әле, сәгать ничә вакыт күпме икән диеп, кесәсеннән зур сәгатьне тартып чыгара торган була да, бу зур сәгатьне күреп, дуслары, иҗатташ дуслары кычкырып көлә торган була. Музейда Кәрим ага Тинчуринның кулъязмалары, тәрҗемәләре, документлары да саклана. Ул бит инде көндезен репетицияләр үткәргән, кичен сәхнәдә үзе артист буларак уйнаган, ә аннан кайткач, төннәр буе, таң атканчы даһи әсәрләрен тудырган. Минем инде шулай үзем күзаллавымча күз алдыма килә, шушы лампа яктысында, шушы сәгатькә карый-карый, сөеклесе Заһидә ханым ясаган кайнар чәйләрне эчә-эчә шушы даһи әсәрләрен тудыргандыр дип. Һәм менә инде әсәрләренә килгәндә, бездә бүгенгесе көндә бик кадерле кулъязмалар саклана. Иң беренче инде менә хикмәтле доклад, үзенең үз куллары белән язган кулъязма, гарәп шрифты белән татарча укылышлы һәм шулай ук Сүнгән йолдызлар китабы 1925 нче елда басылган. Һәм инде менә әле күптән түгел генә Рабит ага Батулла безгә Казан сөлгесе кулъязмасын тапшырды. Бик зур бүләк. Рабит ага Батулла гаиләсе белән берлектә Заһидә ханымны соңгы көннәренә кадәр тәрбияли. Ә аннары ул кадерләп саклаган барлык истәлекләрне музей карамагына тапшыра. Театрга килгән тамашачылар да бүген аларны карый, өйрәнә, барлый ала. Театрның баш режиссеры булып эшләү дәверендә Кәрим Тинчурин бик күпләр өчен укытучы, остаз була. Драматурглар Таҗи Гыйззәт, Риза Ишморат, актриса Галия Кайбицкая һәм башкалар үзләренең истәлекләрендә Кәрим Тинчурин мәктәбен хөрмәт белән искә алалар. Татар театр сәнгатен, чыннан да, Кәрим Тинчурин исеменнән башка күз алдына да китереп булмый. Милли театр тарихында, бигрәк тә аның совет чоры үсешендә авторның роле гаять зур. 1920-нче, 1930 елларда Кәрим Тинчуринның иҗаты чәчәк аткан чор. Бу вакытларда ул үзенең иң уңышлы драма әсәрләрен иҗат итә. Авторның драматургиясе бүгенге көндә дә актуаль. Аның Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Казан сөлгесе, Американ, Җилкәнсезләр һәм башка әсәрләре татар театрлары сәхнәләреннән төшми. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры да һәр сезонын Тинчуринның Зәңгәр шәл мелодрамасы белән ачып җибәрә. Әлеге спектакль татар театрының йөзек кашы булып санала. Кәрим Тинчуринның татар профессиональ музыка сәнгатенә нигез салучы Салих Сәйдәшев белән иҗади дуслыгын да искәртеп үтәргә кирәктер. Әлеге дуслык яңа сәнгати шедеврлар тууга сәбәп була. Сәйдәшевнең сәхнә законнарын һәм әсәрнең жанр үзенчәлекләрен тоеп, халыкчан рухта язган музыкасы пьесадагы тирәнгә яшерелгән фикерләрне дә ачарга ярдәм итә. Сокландыра. Әлеге иҗади тандем ярдәмендә әле атап үтелгән Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Ил, Кандыр буе кебек әсәрләр туа. Алар тирән фәлсәфи, әхлакый эчтәлекләре, сихри музыкалары белән инде берничә буын тамашачыларны әсир итә, сокландыра, тәрбияли. Бу әсәрләр һәм алар өчен махсус язылган музыка, җырлар татар театр сәнгатенең һәм музыкасының җәүһәрләренә әверелделәр. Кәрим ага Тинчуринның үлеме аеруча да кызганыч, үзәкләрне өзәрлек дияргә була. Хәер, репрессия корбаны булган һәркемнең язмышы шундыйдыр ла. Минем гаиләмдә ун кеше атылган, ике бабам, әтием, әнием ягыннан. Мине бик тә, мин искә елаусыз төшерә алмыйм. 21 яшьлек Мостафаны, 23 яшьлек Самигулланы әтиләре Зайнулла белән бергә атканнар 1937 елда. Быел 37 нче ел репрессияләрнең югары ноктасына 85 ел. Шул уңайдан без чаралар уздырдык, мәкаләләр язабыз, тагы үзебез турында исебезгә төшерәбез. Үз вакытында Фәрзәнә ханымның әтисе дә халык дошманы дип танылып, гаиләсе белән Себергә сөргенгә сөрелгән. Инде акланганнарына ничә дистә ел үтсә дә, анда күргән михнәтләре әлеге батыр ханымның әлегәчә йөрәгендә. Республика. җәмгыятенең җитәкчесе Хаяров Рәшит Абдрахманович иде. Аның әтисе дә монда ята. Ул бер килгәндә монда бер бабайны күрә. Ул бабайдан сорый, менә син монда берәр нәрсә белмисеңме? Ул әйтә, мин 17 яшемдә, ди, шофер булып эшләдем, ди. Көн дә, ди, өч-дүрт мәртәбә машинамның кузовына тутырып атылган кеше гәүдәләрен, халык дошманнарын китереп, монда чокырларга аудара идем, ди. Мондый нәрсәне күз алдына китереп буламы? Сез күз алдына китерәсезме андый нәрсәне? Мин аңа карый алмыйм, минем бабаларымны да шулай атканнар. Кәрим Тинчурин халык дошманы буларак җазаның иң авырын алган. 1937 елның унбишенче ноябрьгә каршы төнендә атып үтерелгән. Фәрзәнә апа сөйләвенчә, ул һәм аның белән бергә атылган өч меңгә якын кешенең мәете Архангель зиратына китереп ташланган. 50 яшен уздыру белән икенче көнне, 17, ул унбишендә, ә уналтынчы сентябрьдә аны кулга алалар. Шул карательный система, кансыз, вәхши, вәхши безнең система, безнең илнең системасы аны саклап кала алмаган. Ел да, 1910 нчы елдан башлап, ел да ул икешәр пьеса язган. Аны бөтен халык белә. Җилкәнсезләр, Зәңгәр шәл, Казан сөлгесе. Бүген биредә репрессия корбаннары истәлегенә стелла калкып тора. Тик Фәрзәнә апа сөйләменнән шуны анык аңладым, караңгы елларның, юкка ягылган ялаларның, бәхетсез балачакның ачысын күңелләрдән берни җуя алмый. Татар драматургиясендә Кәрим Тинчурин традицияләре алга таба да үстерелә. Ул бигрәк тә Таҗи Гыйззәт әсәрләрендә чагыла. Кәрим ага минем артистлык ягымнан гына түгел, драматурглык ягымнан да остазым. Мин башка драматургларга да аңардан өйрәнергә, аның яхшы якларын кулланырга киңәш бирер идем. Ул тел остасы, образлы җөмләләр мастеры һәм театрны бик яхшы белә торган язучы, дип яза үзенең истәлекләрендә Таҗи Гыйззәт. 50 яше тулган көннәрдә, 1937 елның унҗиденче сентябрендә Кәрим Тинчурин халык дошманы дип нахакка гаепләнеп кулга алына һәм 1938 елның ундүртенче ноябрендә атып үтерелә. Башка бик күп репрессияләнгән авторлар белән бергә аның әсәрләре дә кулланылыштан алына. Бары 1955 елны гына әдип тулысынча аклана, бай иҗаты халыкка кире кайтарыла, пьесалары сәхнәгә менә. 1937 елда Кәрим Тинчурин кулга алынгач, Заһидә ханымга халык дошманы хатыны дигән ярлык тагыла. Ул бик күп түбәнсетүләр, рәнҗетүләр күрә. Аны эшеннән, яшәгән фатирыннан куалар. Гомерлек мәхәббәте булган Кәрименнән баш тартырга кушалар. Ләкин горур ханым барысына да түзә. Кәрим исеме белән бәйле булган һәр нәрсәне бөртекләп саклый. Язучы Рабит ага Батулла олыгайган көнендә Заһидә ханымны үзенең ярдәменнән ташламый. Ул аның янына еш бара, материаль һәм рухи ярдәмчесенә әверелә. Заһидә апа бакыйлыкка күчкәч, ул аның васыяте буенча Кәрим Тинчурин белән бәйле бик күп материалларны Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры музеена тапшыра. Кәрим Тинчуринның тууына 125 ел тулуга багышланган фестиваль көннәрендә әлеге истәлекләр Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында музей форматында халыкка тәкъдим ителә. Бүгенге көндә алар шунда саклана. Казан урамында Кәрим Тинчурин исемен әдәбият һәм сәнгать белән таныш булмаган кешеләр дә еш ишетә. Чөнки мәркәзебез үзәгендә Кәрим Тинчурин урамы һәм әдипнең күптән түгел ачылган һәйкәле бар. 1988 елда Татар дәүләт драма һәм комедия театрына да Тинчурин исеме бирелде. Шулай итеп, әдипнең исеме мәңгеләштерелә. Татар театрына нигез салучыларның берсе булган Кәрим Тинчуринның юлын дәвам итүчеләр бүген дә бар. Аның исемен йөрткән драма һәм комедия театрын Тинчурин варислары дип атарга буладыр. Исеме җисеменә туры килә диләр бит. Юкка гына бирелмәгәндер ул Кәрим Тинчурин исеме дә. Һәм исемне биргән кеше үзенең исемен акларга тырышып, шул исемгә тугры булып калырга Тырышу ул адәм баласына Ходай Тәгалә тарафыннан салынган ниндидер бер генетический әйбер буларак, мин аны шулай дип күз алдына китерәм. Без һәрдаим, чөнки беренче элек күчмә театр дип әйтәләр, аннан соң драма һәм комедия театры булды, һәм Кәрим Тинчурин исемле, Кәрим Син Камал театрын Камал театры дип йөртәләр, безнекен Кәрим Тинчурин театры диләр. Шуңа күрә ул безнең исемебез булып баргач, без инде үз исемебезгә җисемебез туры килсен диеп, ул үзеннән-үзе сизмәстән шулай ук шуңа шул исемгә лаеклы булып яшәргә тырыша адәм баласы. Һәм инде һәрбер артистлар да моны тоеп яшидер, мөгаен. Быел Тинчуринның тууына 135 ел. Театр шушы уңайдан тамашачысына Хан кызы Турандык спектаклен тәкъдим итте. Төшерү төркемебез белән шушы әсәрнең репетициясен күзәттек. Ул бит татар дөньясына яңа жанр, музыкаль комедия, музыкаль трагедияләр алып керә. Ул татар дөньясына, театр дөньясына бик зур адым ясый, зур яңалыклар ача һәм үз чорында бик зур эшләр калдырган. Ләкин эше нәрсәдә? Ул теге башлаган да ташлаган түгел, аның эше һаман да дәвам итә. Ягъни буыннар аша бара. Һәм бер гасырдан артык, гасырдан артык аның әсәрләре сәхнәдән төшмичә. Шуларда уйнау безгә ул аерым бер ләззәтлек китерә. Чөнки ул шундый акыллы кеше булган, ул 100, 200 еллык әсәрләр язып калдырган. Әйтик, менә бүген сәхнәдә барачак безнең Турандык спектакле дә ул Кәрим Тинчуринның үзенең ирекле тәрҗемәсенә таянып эшләнгән. Ул аны үз вакытында күргән Карло Гоцци да һәм татарчага тәрҗемә иткән һәм үзе шунда уйнаган. Әсәрләре әллә ничә дистә ел дәвамында актуаль дибез. Бу актуальлекнең сере нидә? Минемчә, классик драматург классик классик булмаган драматургтан нәрсә белән аерыла, ул теге аның пьесалары гел актуаль була. Бер пьесасы төшеп калса, икенчесе килеп чыга аның, шуңа күрә теге аның Иҗаты да төрле, төрле темаларга кагыла инде. Шуңа күрә теге ул гел актуаль пьесаларны язган кебек тоела инде ул безгә, хәзерге вакытта яши торган кешеләргә, тамашачыларга. Шуңа күрә, минемчә, теге классик драматург ул инде һәрвакыт актуаль була инде. Без исә үз чиратыбызда театрга һәм аның коллективына уңышлар, Тинчурин варислары дигән исемгә тап төшерми, якты йолдыз булып балкуларын теләп калабыз. Быел 135 еллыгы билгеләп үтелүче Кәрим Тинчурин иҗат иткән әсәрләрнең һаман да халык күңелендә яшәве, укылуы, сәхнәдә уйналуы әдипнең чын мәгънәсендә классик булуы хакында сөйли. Фәлсәфәче язучының әсәрләре безнең белән киләчәккә таба атлап, милләтебезнең горурлыгы булып яшәсен, тагын күп тамашачыларны тәрбияләсен иде дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар драматургиясе классигы, күренекле артист, режиссер һәм педагог Кәрим Тинчуринның тормышы, иҗаты һәм халкыбызга калдырган мирасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында Туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чӑваш чӗлхи пур чухне тӗнче пӗтмен. Кодамо мелесь, истямо ки. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле.